Сейчас вы можете сходить к гинекологу, сдать анализы. Ирле хатынлы Руслан һәм Гөлфия Дәүләтшиннар иртәдән үк сырхауханәгә диспансерлаштыру узарга килгән. Үзләре дә медицина белгечләре, шуңа күрә мөһимлеген яхшы аңлыйбыз диләр. Бергә кан тапшырдылар, йөрәкләрен тикшерттеләр, флюорография үттеләр һәм башка белгечләргә күренделәр. Чирләр хәзер күп, вакытында надо тикшерергә, белергә кирәк. Барсында шуның өчен ел сайын үтәбез диспансеризацияны. Бергә килүле бик уңайлы булды. Бергә килдек, врачларны үттек һәм анализларны кулга бирделәр. Апалы сеңелле Альбина Рәхимова белән Анна Панина да диспансерлаштыруны гаилә белән уссаң, өстенлекләре барлыгын белеп икәү килгәннәр. Бергә тикшерүне үткәнгә күрә биюләренә УЗИ да ясату мөмкинлеге бар аларның. Мы с сестрой решили, что мы воспользуемся. Без моннан файдаланырга булдык. Бу бит сәламәтлекне тагы да тирәнтенрәк тикшерергә була дигән сүз. Бер-бер артлы барлык белгечләрне йөреп чыктык. Полезно для нашего здоровья. 20-нче сырхауханәдә гаилә белән диспансерлаштыру проектын ел башында медицина тикшеренүенә күбрәк кешене җәлеп итү өчен башлап җибәргәннәр. Бирегә диспансерлаштыруга көн саен йөзләп кеше килә. Шуларның 20-30-ы парлар. Иң мөһиме әлеге сырхауханәгә беркетелгән булу. Күп киләләр ир-атлар бик йөрергә яратмый, шуңа күрә хатыннары обычно бергә киләбез дип, балаларны, ниләрне, абыйларны. Яшьләр дә күп хәзер ахыргы вакытта, яшьләр үсемлеклеген кайгырткан ниләр күбәйде. Пациентлар дип әйтәм инде. Гаилә белән диспансерлаштыру узуның төп өстенлеге өстәмә процедуралар үтеп булуда. Туганың, ирең, әтиянең яки 18 яшы тулган балаң белән бергә килү шарт. Күпчелек очракта көнендә үк корсак куышлыгы яки биюләргә УЗИ да ясыйлар. Гадәттә моның өчен чират көтәсе. УЗИ почек в рамках программы госгарантии. Бүйірлерге ультратауышлы текшерүне дәүләт гарантиясы программасы буенча 14 көн эчендә ясыйлар. Без аны диспансерлаштыруга килгән вакытта ук яки икенче көнне узарга тәкъдим итәбез. Башкаланың 20-нче сырхауханәсенә 100 меңнән артык кеше беркетелгән, шуларның 53% диспансерлаштыруны узган инде. Халыкны күбрәк җәлеп итү өчен төрле оешмаларга барып медицина тикшерү уздыралар, махсус акцияләр оештыралар. Нинзилә Хөсәйнова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы.